Hayırlı kün muhterem televizyon karşılar. Atnanın en hayırlı, en izgi gününde sizin bilen efirdan men Minnazım Səfərov bulurman. Her bir balanın etisi hem enisi bulurga tiyiş. Ni kızganış, tiyiş tipkine etisiz, enisiz ye ise dim yatim kalgan balalarını eti enili ite almayız. Diriz, Respublikamızda yatim balalarını sıyındırı yurtları var. Onlarını yaklauşı türlü programlarda kabul etilgen. Ama gayle terbiyesi ata-anasın birini alıştıra almayı. İgilikli balalar kökten tüşmeyler, belki aileler işlerinde citşeler deyip yazıp kaldırgan mağrifetçi Riza Fəxrəddin. Yetimlerini üz balaları gibi terbiyelep üstürgen aileler turunda Tataristan Devlet Teleradio Kompaniyası İGE iltüşü yol deyip atalgan bir yana proyekt başlıyor. Ol izgi Ramazan ayına tur kildi. Hayırlı saatте bulsun. Yıllar, koydağına iltmi bizim yıllar. Lakin İGE iltüşü yol birgine. Biri de ilerine koytuşu Nuriddinovlar ailesi jıyılgan. Bu iksiz şiksiz dünyada nasip yarыңны табу mucizaga тең күренеш. Меңләгән кеше арасыннан синеке дигәнен эзләп ала әле, ялгышмыйча, соңга калмыйча. Әйе, табу бер авыр, ә менә шул кешеңне югалтмыйча саклый алу мең өлеш авыррак. Гаилә ул җылы учак. Гаилә никадәр нык икән, аннан биркелгән җылылык та шул кадәр көчле була. Бар канатлы булып, бер-берсен кайгыртып, шатлыкларын да, кайгыларын да бергә уртаклашып яшәгән гаиләдә генә гаилә учагы җылы була. Нуриддиновлар гаилә учагы җылысына ятим балаларны да сыендырырга уйлый. Олы кызлары Альбинага да иптәш булыр дип, опека бүлеге аша кыз бала алырга карар кылалар. Бер кыз дигәннәре икегә әйләнә. Апалы сеңелле Алия белән Альбинаны аермаска булалар. Benim tilek bari kız olur mu? Mine iki bala tuğansın, iki bala tuğandansın. Benim tilek bari kız olur mu? Benim de bir takımda şu eline gittim de indi. Metem bilinler metem tam bir metem kız olası. Edi aşık meğal dediğinde. Bu bitinde olğan bilen tül terbiye vererek gerek. Күз кылабыга керек, һәр вакытта бинде артыннан җөргә керек. Ну минем теләк теге кызга иптәш булып, бергә гаилә итеп яшисем килде. Теге кызга иптәш, сеңелкәш булганны теләдем. Документларны бирдек тә, безгә әйттеләр инде. Кызлар бар, но только апалы сеңелле диделәр инде. Biz bir нәрсә дә уйламадык та, сразу аермыйбыз, сразу алабыз дидек. Балалардан киңәш сорап инде, алар ризамы? Безне җыеп алдылар да, безгә жаңалык диделәр. Мәтен нинди жаңалык дидек инде, ике кыз алырга тырдык, алырга җыендык диде. Ярар бигә бетмәдем, ярар ничек бар, шулай хәбәр итәрбез дидек. Кайчандыр гаиләгә чит балалар килеп кергәнен гайре табигый итеп хәтердә калдырмаган Нуриддиновлар гаиләсенең дәвамчылары. Барыбыз да бер гаилә дип тәрбияләнгәннәр. Алар мәктәптә, без килдек тә, алар мәктәптәләр. Без аларны теге перемены булгач, тәнәс булгачтан инде, аларны безнең җанга килдиләр дә, 2 ел утырдылар безнең каршыда инде. Ялып кына килдек, этот колготкаларны, вот хәтерлем күтәрдек дип теге, азга төшкән иде. Инде тиңдә тартырып колготкаларны күтәргән идек, шул истәпләм теге. Әнне хәтерлем кара чалбарда, классический да, калган бер ничектер истә түгел. Без эшебез мәктәптән шабаша кайткан идек. Мәдән ничек аларның исән без все барып кайттык. Берсе Альбина, берсе Алия исемле диделәр. Мәктәптән кайткач, без аларны җитәр җылы каршы алдык. Тиз дуслашып киттек. Шулай итеп тормыш итә башладык. Нәрсәгә майтарлар икән дип тә куйладык инде. Сразу әни белән әти дигәчтән күңелләребезгә җылы булып киреп китте инде шул.
Без җиһанга бәхет өчен туабыз, ә бәхет фәкать гаилә аша гына килә. Ул вакытларда татарча ачы белмидек. Монда килгәч уже аралаша башлагач, татар телен өйрәнә башладык. Туган бар җирдә ярдәм бар. Тату торыгыз, бергә булып үсегез дип өйрәтеп тордылар инде. Безнең мәктәптә ничектер абыйлар жаклады димсең инде шунда теге. Ай объектлар бирмәделәр бүтән балаларга. Терәк яклаучы абыйлары, аларны кызларыбыз дип җан атып торучылар булганда, кызлар мәктәптә дә югалып калмаган. Аны тәмамлагач, тормышта да үз юлын тапкан. Ул юл тәрбия биргән, күңел җылысын кызганмаган, әти-әни йортына өйгә алып кайта. Өйрәтергә туры килде инде. Кеш кирәк инде, алар бит куян баласы шитлеккә тегеп каткан күк түгел. Һәрбер этап буенча кертен эшләдек без алар белән. Әнкәсен күбрәк танырга инде, әни кеше бит инде ул. Кызлар белән бит инде күбрәк әни кеше аралаша тип барбар. Әкертен нәсим беләсең, бу бала һәммә шуңар хирсрак. Бу бала мысысы монда аңар хирсрак дип өйрәнәсең бит инде барбар. Менә анасы ул баланың бала белән үзенә яшәсең бит инде. Менә кайсы нәрсә эшлисең, нәрсә нитрәк эшлисең дип. Менә шуңшы ниләр сөйләшүләр бар. Безнең бит һәр көнне шул сөйләшү иде инде безнең. Аралашу. Балалар үзләре дә шул бер-берсенә нигәннәрдер инде, аңа торга тырышканнардыр. Безнекеләр үзебезнекеләр инде алды ярамый дип. Теге семьяда үскәч бит инде бар җиңгеләре. Алар ярдәм белән инде. Без киңәшәдек. Бу теге кайсы бер бит инде гаиләдә акыраган, теге мөмкин бит инде. Бездә аныш нәрсә юк. Безнең ништер. Бездә айыру булмады инде. Үзебезнеке, кешенеке дип. Бөтенесе бер тигез иде. Гаиләне чын гаиләне тоеп, алар менә үсеп киткәч инде өйгә кайта торган булсыннар дип тәрбияләдек. Безнең иң беренче шул булды. Менә иң беренче шул булды безнең. Теге кайсы бер кеше бит инде тәрбияли баланы, теге ала, тәрбияли ишеп китә инде ярар дигән. Миндә бездә алый түгел. Шын ана янында бала ятим булмый. Яхшы тормыш яшәдек инде без. Алай теге, карыйсың бүтән балаларны, монсы юк, тегесе юк, имне нәрсә безнең шул бие әни әйткәне булый теге үстереп кенә җибәргәсез түгел, имне кайтып җиргә. Шуңа күрә ничектер без, гаилә нинде яшәдек инде теге. Җылысында. Без монда үз өйебезгә кайткан кебек кайтабыз инде. Кызлар икесе дә Казанда яши. 159 федераль законның 8 маддәсе нигезендә аларның икесенә дә фатир бирелгән. Алия кияүдә ире Рамил белән Нуруддиновларны тагын бер оныкка байытканнар. Оныкларга чыннан да бай Нуруддиновлар гаиләсе. Барысы да кайтса өй шау-гөр килеп тора. Ишек һәр кемгә ачык. Ишек кенә түгел, Нуруддиновлар үзләре ачык йөзле гаилә. Алай булмаса, тагын 2 баланы үз канаты астына алырлар идемени. Рамиянең сеңлесе авырып вафат булгач, аның уллары Азатбек белән Азаматны үз гаиләләренә сыендыралар. Алдагы җылларда үлгән ятиләре. Туганнар да инде теге сез беләсез, сездә опыт бар дип, лучше сездә бул калсыннар дидер инде. Берсесе 11-не бетерде, әнисе үлгән чагында берсесе аласы 11-нче класста, анысы 8-нче класста берсесе. Минем әнием һәм тичапайында алар ашаганлар бер-берсенә шуңар карап, әни кебек инде. Әниләре Рамия апалары белән бер туган булгач, Азатбек белән Азамат бала чактан 2 туган апа-абыйлары белән бергә үсә. Аралашу, уртак тел табуда кыенлыклар тумый. Киресенчә, абыйлары биргән киңәшләре һәр вакыт ярдәм итә. Динар абыйдан мин күбесенчә аннан җавап алдым. Иретте минем некий справочник кебек булды инде ул. Динар Нуруддинов хәрби юлны сайлаган. Ул тәтештә укып чыгып, хәзер ил чикләрен саклый. Туган илне сагынуын басарга аңа әти-әнисе, хатыны, әнә шушы зур гаиләсе ярдәм итә. Зур гаилә һәрберебезне куаныч, кыйнышларыбызны уртаклашып, куәтләнеп,
тату һәм бердәм булып яшәргә өйрәтә. Шуңа күрә һәр бала күңелле һәм мәхәббәттә яшәргә лаек. Шулай кадерләп һәм назлап пар канаты астында үстергәнегез өчен, инсафлы һәм белемле итеп тәрбияләгәнегез өчен, киңәшеп тормышта үз юлларыбызны табырга ярдәм иткәнегез өчен чын йөрәктән бик зур рәхмәт итәс килә. Бик тату яшибез. Әни кебек, вот прям минем әни бар, һәм икенче әни, вот прям яратам. Тату гаилә, бәхетле гаилә дип юкка гына әйтмиләр. Бер-берсен яратып, аңлап, кадерен белеп, сабыр итеп, юл куеп яшәгән чакта гына гаилә тату һәм бөтен була. Бу исә бәхеткә илтүче юл. Бергә эшләп, бергә киңәшеп, ишетсәң җиңелрәк инде. Бала да үзен аңлый, син дә үзең начар булып калмыйсың. Һәр бала индивидуальный. Бөтенсенә бер тигез карап булмый. Менә бездә бит инде үзебезнеке ишәү, апкайтканнар икәү, тагын икәү. Киленнәр дә бар, кияүләр дә бар. Һәр бер кеше индивидуальный не кирәк аларга менә аралашу. Һәр бер бала үзенә бер төрле. Нәрсә уйлый ул? Аның белән дуста булырга кирәк, әни дә булырга кирәк. Якташ булырга кирәк. Менә ничек дип әйтим инде, менә аларны аңлап, тыңлап, ишетеп, нәрсә әйтәсен теләгәннән тыңлап, менә шулай киңәшеп сөйләшергә кирәк. Бу теге нигенә итеп булмый, алдым, нидем генә түгел. Без дә бит шуны телибез бит инде. Минем белән аңлашканны телибез. Мине ишеткәнне телибез. Без бит инде һәрбер кеше бит инде. Шуңа күрә менә һәрбер бала, мин просто әйтәм, индивидуальный. Һәрберсенә аерым подход кирәк, менә шул гына. Кеше ничә яшьтә генә булса да, аңа ата-ана назы, аларның киңәше кирәк. Шушы бәхетле йөзле самими балаларга карыйсың да тормышның барлык ыгы-зыгылары онытыла. Бит язмыш тоташ елмаюдан тормый, кайчак елата да. Бәлә аяк астында дигәндәй, Рамия аягы шуып китеп, поезд астында кала. Кыз больница шитади, кызга дару алырга кирәк. Монда югы. Менә кичкә не белән поезд белән кайтырга җыйган чагында мин Ленарга әйттем дә инде. Мәйтем мине килеп алырсың кичкә поезддан дип инде. Зиновскийда юллатта. Менә Зиновскийга поездга билетлар алдым, утырдым. Иштәм тегендә объявление теге. Буа дип инде. Буа пригородный поезд дип инде. Шул шоу барган чагында бардым да инде. Шу тотыным да ул поезд инде уже тегендә хәбәр итә китергә кышкырта бит инде мине. Менә шул вакытта мин не пилаларга ырнуым була, ул рисканы тартып китә. Анда ул вакытта как раз ачык не аяк минем как раз вот там ортайы, аягым шуп китә, шул бер аяк поезд белән не платформасында калып, бер аягын кисеп китә. Ну, сразу туктаталар, алар инде дә. Менә шул, Аллаһка шөкер. Мин Хәйтәләргә рәхмәт итәм, исән калган. Мин тормышыма зарланмыйм, Аллаһка шөкер. Бәлки аяклы булган булсам башка төрле булгандыр итәрмеш. Совсем минем әле кызлар да әйтәләр. Әни син әгәр дә булган булсаң без булмаган диләр. Әни син бездән шул булган диләр. Менә шу мин тормышыма бик теге рәхмәтле. Минем кайнана гәләйтә дә. Балалар өчен син исән калган, балалар өчен син сак калган дип. Минем ирем әйтә. Юк дип балалар өчен түгел, минем өчен исән калган дидем. Гая мәхәббәт якыная. Күбрәк гомер иткән сайын якынрак була. Мин шуй дип аңлыйм. Бәхетле гаиләдә генә балалар бәхетле яши. Кешенең бөтен гомере, киләчәге, аның төп тамыры үзен тәрбияләгән гаиләдә. Мин өчен иң мөһиме гаиләдә ул әти-әнинең арасында именно мәхәббәт булырга тиеш. Именно теге согласие. Аннан соң инде ул менә шул балалар күреп ул мәхәббәт, яратышу и үзләре дә шуй тартыла. Гаилә ул һәр бер вакытта зур булырга тиеш. Бөтенсен,
тату яшәп, дустырып, ну, менә шул итеге, бер-беребезне яратып, дус яшәп инде. Мәхәббәтнең гомере 3 көнлек. Аннары язучы Туфан абый әйтмешли, өстенә яккан балын ялап бетерәсең дә, гомер буе кара ипи яшыйсың. Әмма тормышта искәрмәләр дә була икән. Нурыддиновлар мәхәббәте гомерлек. Без бит инде күнеккән ирбаш хатын муен дип әйтергә. Әйе, Ленар бик молодец, тормышны алып бара. Бу җыртларны шушылай матур иттереп кыра, гел нәрсәдер истәп тора. Безнең авыл җирендәге халыкка хас булганча ул менә чын тормышны җигелеп тартып алып бара инде. Ничә җиллар буена китеп тәшле, кайтып тәшле дигән шикелле бик молодец ул. Әмма ләкин мин инде шушы гаиләнең хуҗабикәсе Рамия ханымны искә аласым килә. Нинди генә һәлакәтләр кичермәсен, нинди генә аның урындагы кешеләр үземне әле үзем карарга кирәк дип торганда торыр микән дигәндә ничек иттереп менә шушы зур хәлиткеч адымнарга барулары. Бу әлбәттә аның шын тәвәккәллегеннән тора, тәвәккәлләп менә шушылай иттереп, һәм тәрбия әлбәттә аннан тора. Мин бит хәтерлим, ул яшерен батырын түгел, балалар йортыннан кайткан балаларның нинди икәнен, тәрбиянең нинди дәрәҗәдә булуларын, һәм аларны менә шушылай. Менә бүген мин бераз гына карап тордым, мин аны хәтта ки башкаларны искә алмаганда алар бит инде шын рус балалары кебек иде инде. Менә бүгенге көндә рәхәтләнеп бит инде уже күнеккәннәр, безнең авылча, татарча, матур итеп, ул да тәрбиянең бер факторы. Һәм әйтергә кирәк, шын мораль яктан, тормышчан, ашарга пешерүләрне, тормыш итәрлек кызларның алып барулары, алар бөтенесе минем күз алдында булды. Шуңа күрә мин бик вак детальләрне санамастан, аларны шын матур иттереп тормышка әзерләп тәрбияләде. Бу бик мөһим иде. Балаларны ятимнәр йортына китерү сәбәпләре төрле. Альбина белән Алия әти-әниле килеш ятим калса да, ятим булып үсми. Bizning bir tege bardık, как раз tege әти үлгәчте, неге бардык. Әни сұрады бізден Күрешәсегез киләме дип, әни белән. Без әйттек инде юк дип. Иншек менә шуны китте. Без инде мондай ияләшкән, ну вот безнең әти-әнигә ничектер. Тапкан ана түгел, баккан ана. Әни белән әтигә бик зур рәхмәтләр, что хөрмәт иткәннәренә бу һәр вакытта кыйын чакта булышып торганга. Әнигә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чисталыкка, семья жаратып үстергән өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Әниләргә бик зур рәхмәт. Алар ярдәм итәләр. Әни дә миңа уже якын, үземнең әни кебек инде. Без бу үзебезнең балалар белән һәр атна сайын җыелышабыз. Кызлар кайткан чагында инде безнең бер айрым бәйрәм. Безнең хезмәт сафларында хезмәт итүче малай кайтса, җылга бер тапкыр кайта, айга, 2 айга кайта инде ул. Менә анда инде ул безнең зур бәйрәм. Менә бөтенләй без җыелабыз инде, бик күңелле инде. Ленар белән Рамия бер-берсен сайлап, бер дә ялгышмаган. Балалары, оныклары, якыннары өчен генә түгел, барыбыз өчен үрнәк булырдай, хөрмәткә лаек гаилә. Аларның мәхәббәтләре чыннан да вакыт, авырлыклар ашасын алган һәм барлык киртәләрне узып, бәхетле тормышка юл салган. Рәхмәт әйтеп бетергесез инде ул. Менә шул кызларны алып, үстереп, ничектер безнеке шикелле. Ну, мне рәхмәт, что безне алдылар, шул хәл тәрбия үстерделәр. Гаилә җылысын күрсәттеләр безгә. Шуңа күрә үсеп безнең үзебезнең балаларга шул үстерәс килә, алар кебек. Ялар безгә нитеп үрнәк кебек. Әти-әни. Иң тәмле сүзләр инде барга бу гомердә ул ана ата сүз дигән, гаилә дигән сүз минемчә. Бүгенгә шулар иде. Күңелебездә изгелек йөртүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.